Hayırlı günler. Biz Rüstem Hazret Hayrullин'in Gaile Dersleri kitabını takdim etүүгө bagışlangan matbuat konferensiyasına jyyldyk. Hem bizning konaklarыбыз Rüstem Hazret Hayrullin, Gaile Meşidi imam hatibi Gülnaz Siddikova, Huzur Neşriyatının Neşriyat bölügi baş muharriri. Rüstem Hazret başta söylep gitsegиz edi, mena bu kimning ideyasi edi bu kitapны түзүү ham ул нинди kontsepsiyadan nişik itip düzüldü onun işteligi neden ibaret? Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hürmetli Remis Efendi, hürmetli jurnalistlarımız, Allah tala ecir savaplarını sizge birsen, bereket onuçlarını birsen, biz her vakit sizge rahmetli, çünkü biz birer söz eğitsek, ol bir iki kişi işiten, vaazını işite, sizden aşağı milyonlagan kişi onu işite. Hem siz bizning mullalarni bek yaratib bitirmasagizda biz baribir ixlos ko'ngildan mana g'oila masjidning imomi bo'lg'ach biz g'oila ahamiyatin, g'oila hikmatlarin, g'oilalar problemasini ko'tarishga tirishamiz. Yani nechik siz bilasiz bizning masjidda g'oila darslarini olib boramiz. Ham mana shu g'oila darslarini negizlanib shunday ko'pdangi xiyol edi. Chunki kimdir videosini qoriy, kimdir darsga kela, kimdir va'zini tinglar, kimdir Telegramdan o'qiy, kimdir podkastlarini tinglar. Lekin mana kimdir kitob o'qirga yarata, shuni yosiq deb tilak bo'lgan edi. Ham biz bek rahmatli Huzur nashriyatına ular mumkinliklarini topib mana bunda Gulnaz xonimga Alloh rozi bo'lsin, ularning tirishlik bilan shu kitob dunyo ko'rgan, ham hozir siz uni qo'llaringizda tuta olasiz, o'qiy olasiz. Alloh taolo rozi bo'lsin, xalqimizga foyda keltira turgan kitob bo'lsin edi ya Rabbim. İşteligi haqında söylep gitsegиz edi, mana bunda bölükler men ko'raman mahar, qalım, sihir, bir kişinin baylığı. Allah taolo niyetimiz bir bit, xalq o'qisin, ham xalq narsa o'qiy, onlarga qiziq bo'lgan, masalan, ul o'z so'rovlarına javob topa turgan bo'lsin deb, masalan, bunda ko'rsangiz dizaynerlarga rahmat, birinchi bitini chiqardi, как ссориться правильно deb, mi? Nechik durust etib talashirga. Tege bit или не bit, shunda endi skalkalarni qo'yib, nitib, mana ol bola tobu, bolaga ismlar tobu, oilada bo'lu, nikoh o'qitu, nikoh oldindan nindi so'zlarni siylashu, ol bütün mana shu kitob har bir yoshlar ishida, olalar ishida, oilani qirgan, ali qirmagan kardeşlerimiz ishida fayda keltira turgan kitob bo'lsin. Hatta musulmon bo'lmagan kishilar ishida fayda keltira turgan kitob. Ham shunday glavalarni ishtaligini shulay aytib bildirga bo'ldik. Alloh taolo inshaalloh barakatini bersin, har bir kishiga foydani keltirsin. Gülnaz sizge so'rov nindi tiraj bilan chiqdi? Bu qo'ylardan sotib olarga bo'la, bu nechikdir taratılacakmı? Bu legitib birlashishakmi? Hem bunday tipdagi kitaplarni mana sizning nashriyatda chiqqani bor edimi? Elhamdülillah, amna bizning bu hazratlar bilan birinchi taqir ishlavimiz tugul, haligi kitob bizning 3000 tiraj bilan chiqdi. Birinchi bo'laroq mana probniy tiraj deb aytganda olg'a taba tag'in istama tirajlar bostirarmiz degan niyat bilan bostirdik. Shu kitob haqida narsa aytasim kelar. Mana hazratlarimiz masjidlarda alhamdulillah ishlab kela. Aның har qaysi kitob yozirga olinmay, shulay da mana bizning shunday ijodiy tandem barliqqa keldi desek bo'la. Ham biz hazrat bilan birlikda mana konsepsiyasini tuzib, strukturasini tuzib, shu kitobni birlikda ishlab chiqdik. Kitob ishi ul tekstdan iborat tugul albatta, aning endi dizayni da bor, bitga soluvi da bor, ishtalik yog'idan o'qishga qiziqli ettirib de ishlarga kerakani ham shu konsepsiya degandan shuni aytasim kelar. Bilamiz bet endi hozirgi zamonda g'oila darslari degan aybir maktabda o'qitilmay.
Аннан менә Руша әйткәндә преемственность поколения дигән әйбер югалып бара безнең. Чөнки гаиләләр олы буыннан аерым яшәргә тырыша, һәркем аерым яши һәм без аның чын гаилә үрнәге нинди булырга тиешлеген күреп бетерә алмыйбыз. Шунлыктан менә шушы китапларга безнең спрос бар дип әйтеген эмас, спрос рождает предложение. Ышанычлы хәзрәтләребез дини яктан да тәҗрибә ягыннан да менә шундый китапларны әзерләделәр, Аллаһка шөкер. Һәм бу китап бик уңышлы барыр дип ышанабыз. Бу сатылачакмы менә? Инде менә беренче атнада ук, беренче 3 көндә ук 200-не bir yola alıp gittiler. Bu әле оптовый закупкалар белән түгел, чөнки оптовый закупкалар белән әле безнең менә ул барыбер 2 атнага, 3 атнага сузыла. Әле бу штучно гына да сатылды шулай. Һәм кемнәр рекламада күреп ала, кемдер WhatsApp статусларында күреп ала, бик күп шалтыраталар, сорыйлар. Рөхсәт итсәгез, фурсаттан файдаланып, мин Гөлназ ханымга мәчетебез исеменнән рәхмәт хатын тапшырыйм. Чөнки без муллалар без сөйлибез генә, язучылар алар менә артализия тора, Гөлназ утыра алатлы разый булсын. Бездән рәхмәт сезгә, Аллаһ белән исән саулыкта тамашлабыз. Гомумән мин үзем дә тикшереп, ул бит беренче китабым булмаса да, хәзер аны нашрият үзе бастырды. Хәзер бит ул нашриятта сатылмаса, тағаналар янына килсәң, әйдәгез китап чыгарыйк дисәң, чыгармыйлар бит, аңлашыла. Хәзрәт, синең китабың әле складта ята, алучы юк. Һәм кірдім хузур шопка, интернет кибетләре бит хәзер хузур нашриятның. Һәм үземнең китабымны акчаны түләп заказать иттем микән дип, Аллаһның рәхмәте белән төнне мин аны ниткән идем, иртән шалтыраталар, мине таныйлар бит, инде анда язылган Рөстәм хәзрәт Хәйруллин нәрсәләр, гаилә мәчетенә, адрес Файзи 2 дип шалтыратып, Нур әфәнде хәзрәт син әле үзеңнең китабыңны заказалмый итәм. Тикшерәм итәм, менә күпме вакытында килеп җитә. Шул ук көнне килеп җиткән, Аллаһның рәхмәте белән, шуңа күрә менә күп кеше аны бит без хәзер интернет заманасы бит, аны менә телеграмнарда, башка җирләрдә хәбәрләрен таратырга тырыша идек. Менә кичә Мәскәүләрдә хәзрәт безгә уже килеп җитте, хәтта китапка 3 көн генә, менә Аллаһның рәхмәте белән хузур нашриятына анда эшли торган кешеләргә Алла рәхмәтләребез, Алла Тәала бәрәкәт унашын бирсен. Менә эштәлеге турында, мәсәлән, монда кияүгә чыкмаган кызлар бармы? Кулларны күтәрегез, пожалуйста. Менә булачак кияүгә все сайладыгыз бит, ул самый замечательный, суперский. Нинди сорауларны бирерсез микән? Вот монда бар, карасагыз, дизайн молодец. Доходы мужа, семейный бюджет, доходы жены – это ее сбережение дип язылган. Менә ул мәсьәләне булачак ирегез алдында күтәрдегезме, юкмы? Әмма теге җырда җырлыйлар бит, мы идем тратить твои мои деньги дигән шикелле. Менә ул да дин ягыннан менә бөтен бу мәсьәләләрен, мәсәлән, безгә бит бик күп мөрәҗәгать итәләр, нәрсәдән китапны булдырга булдык, хәзрәт, менә ул үз әти-әни янына атна сайын кайта, безнең әти-әни янына кайтмыйбыз, менә ул мәсьәләләрен, менә никахка хатлы, туйга хатлы, нинди мәсьәләләрен сөйләшергә, нәрсәләрен алда куярга, аннары тыра башлагач, ничек әти-әниләргә барабызмы, бармыйбызмы, ул бит дип әйтсәк тә, ләкин менә шуның аркасында күп гаиләләр юк була бит, Алла Тәала сакласын иде. Төп ниятебез нинди проблем чыкмасын, кеше шушы китаптан файданы тапсын дип шул нияттән булдырган идек. Менә тан нинди менә сорауларыгызны булачак ирегезгә бирер идегез. Әйдә, пресс-конференция булса да мин сезгә сорауларны бирим әле. Кая торырбыз дип, юкмы? Конечно, кая торырбыз. Эшләргә рөхсәт бирерсеңме? Хәзер бит без биттеге Татарстан мусульман республика булгач, хәзер бит кеше намаз укымаса да, стәлгә сугып әйтергә мөмкин, по-мусульмански ты должна сидеть дома, әмма менә күз алдыгыз китерсез, кияүгә чыктыгыз да, ирегез әйтә, какой? Все, оныт, идән, удаленкадан эшлә.
Ama udalyonkadan zarplatını birminler, niterler, ne şuna göre ol meselelerin hem başka meselelerin niterge. Mesela balaga uzdağız, nindi dua okurga, balanı taptığız, nişek isim koşula, nişek koya barırga, nerse, mene bu vak bulsa da ol meselelerin elbette niterge tırıştık kıskaşa bulsa da. Ol meseleler köp, mesela iki yaktan iki eni, bir eni eyte bir türlü isim, ikinci eni eyte ikinci türlü isim. А sizde уже давно решенный, еще вот с такого с детства, siz инде мечтали мына анда Маруся дип исем кушарга, эме? Әниләр нинди Маруся ди, Meryem bulsun ди. Менә ул мәсьәләләр бар, ләкин иншалла. Мәсәлән, siz кияүгә чыктыгыз да хәзер ярар шәһәрдә эш юк дип, әйдә авылга китәбез, гектар җир алырбыз, шунда бәрәңге үстерербез, син менә 5 сыерны карыйсың, 10 үгезне үстерерсең дисә, барырсызмы? Маникюр, педикюр белән. Әмма менә ул мәсьәләләр шундай. Ne ol meseleler var. Bütün meseleler her gailede tuğa. Bu tege Ruşa etmişler. Часто задаваемые вопросы. Gaile үзәге буларак, gaile мәчете буларак Рөстәм хәзрәткә һәр вакыт килеп тора бит инде андый сораулар. Теге 10 кеше, 20 кеше шалтырата көн эчендә. Һәм сораулар гадәттә бер үк төрле. Димәк, алар бер şeyләр менә бер үк. Шуңа күрә кеше бит әле ул теге интернетка керде дә, әйе, гыйлем бар, теге информация бар, табырга мөмкин. Ләкин аны эзләргә кирәк, каян эзләргә, кемнең сүзенә ашарга. Бер хәзрәт булай ди, бер источникта булай язылган, башка чыганакта башка төрле язылган. Һәм менә китап ул яктан бик уңайлы, хәтта онлайн дәресләргә караганда да. Сез анда сәгать буе дәрес тыңлаганчы, сезнең сорауга җавап бармы, анда юкмы, сез белмисез. Китапта сез эчтәлекне ачасыз, карыйсыз, аха, менә минем шундый соравым бар хәзер. Димәк, ачып укый аласыз. Мәчетләрдә бар дип аңладым инде. Сатуда. Сатуда бар, әйе, безнең әлегә мәчетләрдә әле сатылмый, ләкин иншаллах аны эшләп була торгандыр дип уйлыйм. Мәчетләр ала башлады, Аллаһның рәхмәте белән. Безнең гаилә мәчетендә әлбәттә бар ул. Һәм шулай ук менә Алла бирсә, сезнең сәбәпле инде ул таралсын иде, халкыбызга бер дару шикелле булсын иде, шундый бик авыр вакытларында бит. Һәм иншалла менә презентацияның дәвамын итеп, менә сөйләшеп чыккан идек. Алла бирсә 10 ноябрьдә кич белән саат 6-да Милли китапханәсендә дә без уже аны теге гомумән халык белән кемнәр тели, менә сезнең ашада аны игълан итеп, анда зур залда халык белән аралашып, менә шушы китапның аларда булган сорауларга җавап биреп, китапның презентация булачак, шушы сөйләшү булачак. Аны да рәхим итеп сез үз сахифаларда игълан итсәгез иде, бик рәхмәтле булыр идек. Рәхмәт, сорауларга күчик. Булгар радиосы Люция Шарафиева. Хәзрәт, менә Коръән аятларына, хәдисләргә нигезләнеп тә бит инде эшләнде дип әйттеләр инде бу безгә. Менә нинди теманы яктырту авыррак булды һәм нинди теманы яктырту җиңел булды сезгә менә бу китапта? Кайсы халыкка нәрсәне аңлату кыенрак булган? Киңрәк сөйләп китсәгез иде, рәхмәт. Ин авыр мәсьәлә нәрсәдән, чөнки без сезне белән бит халык арасында яшибез, беләбез, аңлыйбыз. Бу гаиләләрне таркалу мәсьәләсе. Чөнки хәтта менә ул ин авыр мәсьәлә, без бит хәзрәтләр кешеләр белән эшлибез. Кашан күрәсең бу гаилә тора алмый, син мулла буларак әйтә алмыйсың бит инде тормагыз дип. Тормагыз дип, син ничек аларны вагазларга, нитәргә тырышасың. Аннары ул төрлечә кеше, төрле, мәсәлән, мин үзем мин менә бу ситуациядә үземне ничек тотар идем, нишләр идем, менә аны йөрәк аша уздырып, менә бу иң авыр мәсьәлә булгандыр. Но ин җиңел мәсьәләләр ул минемчә шушы балалар мәсьәләсе, гаиләне кору мәсьәләләр, алар әзрәк җиңелрәк булса да, хәтта безнең статистика нигезендә хәзер гаиләне коручылар теге стажы дип, возрасты дип әйтик, 35-тән теге якка киткән.
Менә ул мәсьәләдә монда күбрәк без тырыштык әзрәк әти әниләренә дә аңлатырга, үз вакытында үз балаларга гаилә корырга ярдәм итегез дип. Без бит хәзер материалистик заманда яши башладык. Үзебез дә шул фикердә йөрибез. Баштан карьера, баштан машина, баштан квартира, аннары кияүгә чыгар дип. Ул инде машинасы булгач, эше булгач, торырга урын булгач, гомерлек ипотека булгач, аның инде иренә вакыт калмый. Хузур белән, хузур нәшрияты белән сөйләшкән идек. Алар хәзер инде берничә тематикаларны әйттеләр, киләчәк китаплар турында, кайсыларын без монда күтәрмәдек. Мәсәлән, иншалла, Бу әле башлангыч. аны да нитәргә тырышырбыз. Һәм гомумән менә бу вагазларны, нәрсәләр без хәзер бит яңа замана, без аны теге Яндекс музыкаларда да куярга тырышабыз, теге Castboxларда да төрле менә площадкаларны кулланырга тырышабыз. Һәм Булгар радиосы булгач, минем дә күптәнге хыял бар. Аны ничектер берләшеп хәл итеп бетерәсе иде. Менә кешеләргә якынрак булу нияте белән сезнең диджеегызлар белән көн буе утырып, менә халыктан килә торган сорауларга җавап бирергә әзер. Менә хәзер күп сорау килә бит, нинди дуга укыйк, ничек, нәрсәләр дип. Менә ул вакытта бәлки башкача сез хуҗалар белән сөйләшсәгез, без бик риза көн менә бер көнне шуларга закат итеп, сарыф итеп, изге эш булсын дип, халыкка бездән ярдәм булсын дип, без бит бездән нәрсә, сөт тә юк, бездән дә акча да юк, бездән башка менә шул насихат, дуга, шулай ярдәм итик. Сөйләшсәгез, без бик рәхмәтле булыр идек. Рәхмәт. Китапта килен кайнана темасы күтәрелдеме? Гаиләне саклауда аларның арасындагы мөнәсәбәттә бик зур роль уйный бит. Күтәрдек, ул бит менә дин, әмма без нишләп дин күзлегеннән дип сөйлибез, чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тааля динне биргәч, Аллаһ Тааля кануннарын бирде. Менә хәтерлисез бит, кайчан китапларда язылган, Адәм алейхиссалам шушы гынах аркасында Хава анабыз белән Аллаһ Тааля әйтә, син җиргә барасың, җирдә торырсың ди, җирдә ашар өчен эшләрсең ди, һәм кире җәннәткә кайтыр өчен синең үлем вакыты килеп җитәчәк ди. Шунда Адәм алейхиссалам сорау бирә: "Я Раббым, син үзең ди миңа өйрәттең." Ягъни Адәм алейхиссалам бөтен гыйлемне белә иде. Ә менә минем балаларым дим, ягъни без бу дөньяда ничек яшәргә, ничек бәхетле булырга, алар каян белерләр дип, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди, синең балаларыңнан мин илчеләрне саклармын. Сайлармын һәм җибәрермен. Мәсәлән, шул ук яһудилар Муса алейхиссалам, әмма Моисей дип әйтәләр, без аны хөрмәт итәбез, Коръәндә аның исеме бар, һәм башка пәйгамбәрләр, һәм дин менә шушы кайнана һәм киленне бит ул конкрет рәвештә аңлатып бирә. Бездә бит бу мәшәкать нәрсәдән чыга, чөнки менә гаилә килә, олы яшьтәге апа җылап, күз яшьләре белән хәзрәтти киленнән бердә ул исемләп ди, килен миңа исемләп дәшә. Бер дә әни дип әйтмәгән. Менә күз алдыбызга китерик, Алла сакласын, бәлки монда да шундый киленнәр бардыр, авыр булса да сез менә сезнең ирегезне үстергән әни. Уже менә ирегезне үстергәч, ул заслуживает, чтобы сез анарга әни дип әйттегез. Менә никахларда да без бит сорыйбыз, кияүдә сайлау бар бит, әни дип әйтүме, әби, бабай дип әйтүме, килендә дин сайлауны бирми. Килен әйтергә тиеш, дин буенча. Шуңа күрә менә бу әни дип әйтү минемчә күп мәшәкатьләрне юкка чыгарыр иде. Һәм аннан соң инде әзрәк кайнаналарга да без насихат сүзләрен әйттек, һәм һәр вакыт әйтәбез, иң төп менә мин аны бөтен никахларда да әйтәм, менә сез бик каты киленгә ябышкан чакта, менә тешләр белән ябышкан вакытта сез үзегезне искә алыгыз. Сез дә бит нәкъ шулай килен булдыгыз. Сез дә бит инде кайнана сезне дә ашый иде. Менә ул вакытта ничек сезгә авыр булган, хәзер киленегезгә шулай авыр. Кайбер әниләр аннары әйтә: "Хәзрәт, ну и что, мин терпела, пусть она тоже терпит". Да, төрле кеше, әлбәттә, без аны да искә алдык. Ну, күбрәк китапта укырсыз, реклама. Бу очракта бит менә кайнаналар алар күпкә зирәгрәк, аларда акыл күбрәк, шуңа күрә өлкәннәр аша күбрәк аңлатасы иде бу әйберне. Шулай аңлатырга тырышабыз, чөнки яшьләр әле дөнья күрмәгән, әле белми, менә әниләр аңлашыла, ул синең улың, ну менә үсте бит ул. Ул әни белән килен бу аерым кешеләр.
Kilin bir kaşan enini kaplamaz. Eni uğruna minmez. Mına eni bit şol tege revnes dip eytik. Men nerse men hatın ol hatın, kilin ol kilin, eni ol eni. Eni ol başka derece kişi. Eninin ayak astında cennet. Şularını elbette biz anlatıra tırışamız. Rahmat. Hayır. Хәерле көн, Дания Нәгыйм, Шәһри Казан газетасы. Менә бу китапның бәясе буенча да беләсе килә. Ул хәзерге вакытта сатуда ничә сумга чыкты. Әлбәттә, инде аның бәяләре аерылыр, аннары башка җирләргә дә сатуга чыккач. Һәм икенче соравым, бу китапның аудиториясе кемнәр булыр дип уйлыйсыз? Аны, мәсәлән, диннән ераграк торган кешеләр генә укый аламы, яисә инде диндә булган кешеләр дә үзләренә сорауларына җавап таба аламы? Һәм аннан соң, мәсәлән, ир-егетләр моны укыр микән, әгәр дә алар дингә бик якын булмасалар һәм колак салырлар дип уйлыйсызмы? Мәсәлән, шулай ук керемнәр буенча да монда инде хатын-кызның кереме бар ди, ул хатын-кызныкы дигән белән генә килешерләр микән шушы китапны укыгач? Рәхмәт, бик яхшы сораулар. Җавап бирсәм, рөхсәт итсәгез. Дитәрмен, борчылмагыз. Менә ул шәһид. Ничек мин борчылайдым һәм шушы хузур нашрияты белән сөйләшеп, мәсәлән, менә сез бөтенегез аңлыйсыз, менә газет, әмма менә сезнең газет Шәһри Казан. Аның тиражы күбәю белән ул укучыларга бәясе төшә. Аның тиражы әзәю белән безгә укучыларга бәясе үсә. Әмма главпочтамп аның теге подпискасын күтәрә, нитә сез күтәрәсез. Шуңа күрә менә без дә эзләдек, уйладык һәм ул күптән саналган икән. Иң оптималь тираж теге бәя мин дә аңлыйм бит, аны хәзер менә шундый бәя куйсалар, полкага ул музейда шикелле торыр бит. Шуңа күрә менә аны нинди оптималь тираж дип шушы ул күптән саналган икән, иң оптималь тираж менә бәягә нитә торган ул 3000 һәм шуңа күрә менә без тырыштык ул тираж белән чыксын һәм ул китап ул тираж белән чыкты. Хәзерге дәврдә хузур нашрияты аны оптовый бәя аерым нитә, теге розничный бәяне аерым нитә һәм хузур нашрияты менә әкрен менә сез әйткән нәрсәне кем бездән оптым ала ди, без алар белән сөйләшәбез, чтобы менә оптовый бәя нәк теге розничный бәя нәк бездә шикелле булсын. Ягъни әзрәк тигезләп булмасмы дип. Әлбәттә ул кешенең нәфсенә карап, ялгышмасам 330 ул оптовый, 430 ул розничный. Ну тырыштык, ничек булдыра алдык, шулай тырыштык. Икенче сорау, җегетләр укыр микән? Мин монда языр идем, бәлки икенче китапларны теге подари мужу. Менә мәсәлән шул күрем, әмма күрем мәсьәләсе. Ят булса да әйтәм, ярыймы? Менә күрем мәсьәләсе ул женский проблема дип әйтү дөрес булмас. Чөнки дин күрем мәсьәләсендә бик катгый рәвештә әйтә нәрсә ди, җинси мөнәсәбәт тыелган, ярамый, гынах, харам. Харам, ярамый, гынах. Менә ул бит сез аны ирегезгә бирмәсәгез, ирем каралы монда нәрсә Рөстәм хәзрәт язды. Ул бит сез язмадыгыз, Рөстәм хәзрәт сволочь булсын, әме? Менә Рөстәм хәзрәт нәрсә язды дип, нитсен, карасын, шунда ул аңласын, белсен һәм ул вакытта менә үз хатына бәйләнеп йөрмәсен. Нишли ул стенага менәме? Его проблема, но бәйләнеп йөрмәсен. Шуңа күрә ул җегетләр өчен дә, хатын-кызлар өчен дә, олылар өчен дә, яшьләр өчен дә, иншалла без аны аларның сорауларын күтәрергә тырыштык. Ягъни яшенә карамыйча һәм шулай ук ирме, хатын-кызмы нитмичә. Мин истәп җибәрәм шушы сорауга. Менә ирләр укырмы дигәнгәйме? Әлеге китап менә безнең шәригать ягыннан да тикшерелде, әдәби яктан да тикшерелде. Шуңа күрә бу китапны бу шәхсән Рөстәм хәзрәтнең фикере генә, аның уйлары гына дип карарга ярамый. Чөнки монда нигездә Пәйгамбәребезнең сөннәте һәм Коръән аятлары. Шәригатьне без үзгәртә алмыйбыз, хатын-кыз булсынмы, ир кеше булсынмы үзгәртә алмый. Ул аны аңа ошаса, ошамаса да ул мөселман кешесе аны кабул итәргә мәҗбүр. Ләкин безнең проблема нәрсәдә? Кешенең гыйлеме җитеп бетми. Без шушы теге дәгъват йөзеннән, гыйлемне тарату йөзеннән инде монда аңлатырга тырыштык, бик җиңел тел белән. Шуңа күрә әлеге китапның аудиториясына килгәндә, ул әле иң беренчедән инде менә яшь гаиләләргә, әле генә гаилә оештырырга теләүчеләргә атап язылды.
Монда базовый теге җиңел сораулар күтәрелде һәм алар менә тумыштан мөселманча тәрбияләнгән, мөселман гаиләләрендә үскән гаиләләргә генә карап атап язылмады. Алар гади менә безнең менә шушы җирлектә яшәүче татар, урыс гаиләләренә ягъни гомуми рәвештә иттереп төзелде. Сораулар бу теге шәригать буенча теге семейное право дип буларак, теге научный труд буларак бармый. Бу вагаз, наставление, теге насихат рәвешендә. Шуңа күрә монда һәркем үзенә берәр насихат табыр дип ышанабыз. Әгәр дә кемнең дә булса менә ниндидер сораулары, проблемалар туа икән һәм шушы китапны укып үз сорауларына җавап таба алса, димәк бу китап үзенең функциясын үтәде дигән сүз. Рөхсәт итсәгез, мин кушылып, менә предисловие битен ачсагыз. Һәм предисловиега хатлы карасагыз, монда менә одобрено к печати экспертный совет ЦРУ ДумРТ решение номер шундый. Еш кына сорау килә, хәзрәт, менә бит кайбер китапларны тыялар, нитәләр, нишләп, ничек. Чөнки һәр кеше үз фикерен теге дин итеп күрсәтергә тырыша. Менә сезнең ашада аны ничектер халкыбызга аңлатырга иде. Китап алганда, менә алар карасыннар, дин китабы икән, аны тикшерделәрме, карадылармы? Ул безнең менталитетка, безнең гореф-гадәтләргә туры киләме? Хәзер бит Алла сакласын, менә шушы вакытларда әллә нинди китаплар чыгарга мөмкин, милләт ара, дин ара нәрсәләрен бозмыймы? Шуңа күрә менә шунарга да бу экспертный совет, ул теге данлыклы галимнәребез, хәзрәтләребез, алар укыйлар, карыйлар. Мин дә уйладым, укымыйлардыр, укып чыктылар, поправкалар, нәрсәләрен бәйләнеп алдылар, аннарын иттек. Шуңа күрә укыйлар, тикшерәләр, менә кешеләр кибетләргә кергәч, китап сайлаганда менә тикшерелгәнме, каралганмы, шунарга да игътибар итсеннәр иде. Хәерле көннәр. Теле буенча әйтәсез килгән инде, нишләп рус телендә чыгарга уйладыгыз? Татар телендәгесе булачакмы? Алла бирсә булыр дип өметләнәбез. Иншалла. Хозурда шариатка, иншалла, без аны сорадык, иншалла, Алла бирсә ул булыр дип ниятлибез. Онысы инде маркетинг мәсьәләсе күбрәк, чөнки безнең хәзерге җәмгыятьтә русча китаплар күбрәк таратыла һәм моның аудиториясе Татарстан белән генә шикләнми. Безнең китаплар шулай ук Дагестан, Чечня, Дальний Востокларга хәтле бөтен Россия буйлап тарала. Безнең онлайн кибетебез эшләп килә, аны җирнең теләсә кайсы урыннан сатып алырга, заказ бирергә мөмкин. Шунлыктан безнең максатыбыз күбрәк кешегә таралсын иде шушы гыйлем дигәннән. Шуңа күрә без аны башта русча чыгардык. Иншаллах татарчасында ниятлибез тәрҗемә итеп чыгарырга. Аллаһ бирсә. Һәм менә шушындай китаплар чыкканда ничек тә булса татар теленә ниндидер кешеләрдә кызыксын, уянсын өчен бер элемент кертергә мөмкинме? Уйлаганыгыз бармы шул хакта? Милләт мәсьәләсен әлбәттә ул сез китап укыганда, мин бит инде урыс түгел, мин татар. Мин әзрәк бунда инде яздыралар, әзрәк шовинистик татар. Без үзебезнең милләт өчен тырыша торган кешеләр, шуңа күрә аны һәр вакыт әлбәттә шул гореф-гадәт булсынмы, тел мәсьәләсе булсынмы, без аны искә алабыз, шул тәрбия өлешләрендә дә шулшы балаларыбызны безнеңчә милләтебездә гореф-гадәттә булганча тәрбия итүләр, телләр ачулар, аны әлбәттә искә алабыз. Бу китапта искә алынган. Бик алынган. Гореф-гадәтләр бөтенесе безнеке, татарныкы. Һәм татарныкы икән әйтелгән. Әлбәттә. Сораулар бармы? Гаилә кыйммәтләре алга сөрелә бит инде әлеге китапта. Һәм инде килен кайнана мөнәсәбәтләре турында да әйтеп үттеләр. Шундыйрак сорау, бергә тору дигән тема күтәреләме? Һәм ул сезнеңчә кирәкме? Дөресме? Ну, кызлар, сез бит аннары мине ырышып язарсыз, мин аңлыйм. Хәзерге кызларның позициясын аңлыйбыз. Ләкин менә дөрес сорау булды бит тел мәсьәләсе, башка мәсьәләләр, гореф-гадәт мәсьәләсендә.
Электән карасак, бер төбә астында берничә буын бергә тора иде. Һәм кемнән менә сезгә дә ул сорауны бирсәм, сезне Раббанага, менә Раббана атина фид дунья хасана дуга, кул ху Аллаху башка дуганы кем өйрәтте? Әби. Әби. Әмма әйе, кемдер җәйгелеккә әбиләргә бара иде. Менә шуңа күрә ул бергә торуның файдасы күп. Ләкин без сезне белән хәзерге давыр, бу постсоветский, безнең хәзерге әбиләребез әле әби булырга ашыкмый. Ул проблемасы да бар. Шулай бит? Әбиләребез әле әби сыйфатына кермәгән. Әмма әле бүген генә җибәрделәр, хәзрәтти, сиңа да кызык булыр, укып ал әле. Бер 86 яшьлек микән әби турында. Бу бабайын җирли. Бабайын җирләгәч, бу все ди. Анарга хәтле мин әле теге дөнья тәмен аңламый идем. Аңлыйм ди. Подружкасын тотып әллә кайларга ялга киткән, телефон сүндергән. Кызы анда уже чуть үлмәде, чуть МЧСларын кая әни дип, әнинең акчасы беткәч кенә телефон кабызганда, кызым акчам бетте дигәч, әнисе бу кызы барып алып кайткан моны. Аннары ниндер бабай белән танышкан, бер 5-10 елга анардан яшерәк. Әмма менә ул мисалларны карасаң, хәзер дә менә үзегезнең әлбәттә теге нәнәйләр дип әйтик, әмма зур әбиләребез, әниләребез, менә хәзерге современный әбиләр дә алырга да әйтәбез, әби булудан уялмасыннар. Ул бит сезгә менә киленгә бәйләнә, теге яшь кешегә бәйләнгән шикелле әзрәк үзенә үз дәрәҗәсен төшермәсен. Ул бит әни, ул бит әби, менә ул дәрәҗәдән төшмәсен инде. Шуңа күрә бер төбә астында бергә торуларның файдалары күп. Аны Җәлил хәзрәт тәгел әйтә. Һәм әлбәттә менә әле әби булырга ашыкмый икән, ул вакытта әлбәттә проблемалар да чыга. Гомумән, өйдә олы кеше булганда өйдә бәрәкәт бар. Һәм олы кеше белән бергә бер төбә астында яшәгәндә, шушы әйбер сакланса, безнең бу талаклар саны, разводлар саны күпкә кимрәк булыр иде. Чөнки олы кеше янында артыгын дәшмисең, артыгын сөйләшмисең, үзеңне кулда тотасың. Хәзер аны балаларда күрә, киләчәк буыннарда күрә, шуңа күрә әгәр без гаиләләребезне сакларга теләсәк, киләчәктә менә бу теге институт семьи дигән әйбернең булуын теләсәк, минемдә менә шундый фикердә үземдә олы булу белән бергә тору яхшырак булыр иде. Чөнки безнең нәфесне генә үстерү була ул. Әгәр без аерым торырга телибез икән, үз комфортыбыз өчен. Шулай бит. Ләкин менә киләчәк буынны тәрбияләүдә Рөстәм хәзрәт әйтмешли, безнең әби бабайларның өлеше бик зур. Рәхмәт. Әйе. Китапны бит инде хәзер безнең ише буын гына укый, яшьләрнең бик укыйсылары килми. Менә бу гаилә дәресләре сез әйттегез, интернетта да була дидегез, бар дип әйттегез бит инде. Аннан соң сез бик тыйнак кеше, гаилә мәчетендә бу дәресләр бит инде ул күптәннән бара һәм бик популяр. Сездә төрле дин әһелләре белән күренекле дин әһелләре белән очрашулар да була. Менә шундый очрашуларга килгән кешеләр белән дә сез ахырдан калып сөйләшәсез, фикер алышасыз. Менә күбрәк нинди сораулар борчый бүген кешене? Менә бу өлешчә мобилизация шартларында бит инде бигрәк тә хәзер якыннары хәрби хезмәткә алынган кешеләр җылы сүзгә мохтаҗ. Менә алга таба менә мәчет эшләрендә менә бу проект ничәрәк дәвам итәчәк? Рәхмәт бик зур. Алла тәала разый булсын. Без менә мәчет буларак, әмма без ин беренчедән Алла рәхмәтләренә безнең дини нәзәрәтебездә әйтәбез, чөнки алар ул юнәлештә бик зур эшләрен эшлиләр. Мәсәлән, шул ук безнең солдатларыбыз хәләл ризык ашасын дип, менә монда көндә шушы хәләлне ашый торган солдатларга хәләлне илтеп йөриләр. Алла разый булсын. Шуннан тыш, хәзер менә мәчетләр әзме күпме акчаларын җыеп, солдатларга мөфти хәзрәтебез төрлечә уйлаган нәрсә алыйк микән, һәм ул ризык мәсьәләсе күтәрелгәч тушонка алыйк дип
Хәзер менә ул сбор бара, һәм иншалла аны җыеп бетергәч, ул солдатларыбызга инде фронтка җибәрелер. Алла Тәала кабул кылсын. Һәм без мәчет буларак, әлбәттә, иң беренчедән, иң мөһиме, без дуа кылабыз. Һәр вакыт намаз сайын без җәмәгать белән дуа кылабыз. Ватаныбызны сакларга киткән җегетләребез исән сау кайтсыннар дип, аларның гаиләләре өчен дуа кылабыз. Һәм без мусульманнар дигән газетны чыгарабыз. Менә бу санда ул мәсьәләне күтәреп, без дугаларны да бастырга булдык. Менә Дини нәзәрәттә китапчык бастырган һәм шушы китапчыкны һәрбер солдатка тараталар. Иң кирәкле дугаларны. Менә без дә ул газетләребездә бастырып, теге хатыннарына нәрсә укырга, әниләренә нәрсә укырга, безнең мәчетебез каршында психолог службасы да бар бит, аның ышаныч телефоны бар. Менә шушы ышаныч телефона шалтыратулар да күбәя. Без төрлечә үзебезчә, без әлбәттә теге психологическая организациядә түгел, без Красный Крестта түгел, без мәчет, без менә ничектер айрым сөйләшеп, мәсәлән, безнең мәчеткә йөрүче кардәшләребез дә киткән фронтка, алар гаиләләрен ничек булса да карарга тырышабыз, алар белән аралашырга тырышабыз. Шунда ук безнең мәчет кешесе дип әйтмик, но еш кына безнең мәчеткә килә иде менә үзе томаша белән Минзиләдән Фанис абый, ул пленга эләккән иде, Аллага шөкер, кичә төнне ниткән вакытта аны да чыгардылар, Алланың рәхмәте белән. То есть үзебезчә без теге вак булса да әйберләрне эшләргә ул юнәлештә тырышабыз. Һәм сездән нинди насихат, менә без бит менә дәлилләп әйтерләр, минем төп девизым без халыкка файдалы булыйк. Бу китап чыгаруда ул бизнес түгел. Нәрсәләр андан менә миңа нәрсә, гонорар диләрме? Әйе. Миңа гонорар китаплар белән бирделәр. Менә шул китаплар сездә. Шуңа күрә менә ул бизнес дә түгел. Менә аны саткач миңа бер тиене дә керми. Дә мәчеттә менә кичә дә бухгалтер белән сөйләшәбез. Хәзер бит халыкка авыр булу, мин бит кандидат социологических наук, әмма теге социология, цифра, бухгалтер белән сөйләшәбез, әйтәм нәрсә Алина. Хәзрәт тәзәйде садака. Менә садаканы сез күз алдыгызга китерер өчен сезгә кызык булырдыр. Хәзрәт бит ящикны ачмый, менә сез садака салдыгыз, хәзрәтнең ачкычы да юк. Ачкыч кемдә? Пломба ревкомиссиядә, алар ачалар, бухгалтер белән саныйлар, бухгалтер ала, аннары миңа күрсәтә. Хәзрәт шуһатлы керде һәм әзәя безнең чыгымнар керүгә караганда әзрәк. Нишлибез ди хәзрәт. Менә уйлыйбыз, ул булса да барбер әйтәм, газет чыксын, нәрсә булсын, ничектер без халыкка файдалы булыйк. Мәдрәсә салабыз, менә халыкка рәхмәт. Чөнки халык ярдәме белән, әлбәттә, менә хәзер эштәге эшләр, ишекләр кую, парта кую һәм иншалла бу ел я Раббым дуа кылабыз, аны ачып, чөнки бездә мәчетебездә менә 40-тан артык төркем укый. Бу хәзер уже дә мин әз дип уйлый идем, хәзер 200-дән артык бала укый, 400-дән артык олылар укый. Менә класслар дефицит җитми, шуңа күрә мәдрәсәне ачып нитәргә насыйп итсен иде. Ул заманда без нәрсә булдыра алабыз, шуны эшлибез. Шуңа күрә сездән насихат, сездән идеялар, без ничек халкыбызга файдалы була алабыз икән, безгә өйрәтегез. Без өйрәнергә әзер. Күпмегә кимеде әйтә аласыз? Күпмегә кимеде саннарда? Якынча. Керем садакамы? Ну, бер 10% кимендә. 10%. Мөмкин булса тагын бер сорау бирер идем. Менә сез әйтеп үттегез, бу китапны мәчетләрдән сатып алып, мәдрәсә мәчетләрдән сатып алырга мөмкин булачак һәм шулай ук Хозур нәшриятыннан дип, менә зур китап шелтәрләренә кертергә ниятегез юкмы? Чөнки, мәсәлән, дин белән кызыксынган кеше, әлбәттә, ул аны таба алачак мәчетләрдән, Хозур нәшриятыннан. Ләкин, мәсәлән, китап укырга теләгән кеше китап кибетенә кереп, бу беренчедән моның дизайны бик әйбәт. Ул аны кулына алып карап, кызыгып, дингә якын аерга мөмкин. Дин белән әлегә кызыксынмаган кеше дигән. Шуңа күрә миңа калса китап кибетләренә кертү дигән бик әйбәт булачак. Һәм бу дини яктан мөмкинме? Һәм гомумән инде башка нишкәлекләр буенча дагы. Әлбәттә мөмкин. Безнең нәшриятта башка нәшриятлардан аерылмый. Безнең үз кибетебез булган кебек, без оптовиклар белән дә, башка кибетләр белән дә эшлибез. Әлегә бу мәсьәлә хәл ителеп бетмәде. Чөнки әле китап басылып чыкты гына, беренче көн элек. Шуңа күрә
inşallah bunu эшләргә mümkün дип уйлыйм. Интернет kaldım. No, ne bildirim? Çitay город, да? Ая. Читай город какие-то таңнидер федеральный сетләргә киткән, но аны айрым менә хозур нашриятында айрым кеше бар икән, кемне именно шушы федераль Шөгыльләнә безнең менеджерлар. федераль сетләр белән эшлиләр. Сораулар бармы? Әйе. Монда инде күрәбез бер бүлек зачатие ребенка бала табу буенча да димәк язгансыз. Шундый сорау балага узудан саклану чараларын кулланырга ярыймы һәм бу күтәреләме китапта? Kur'an'da şunday ayet var. Allah subhanahu ve teala aşıktan aşık. Bizni yaratışı kim? Allah. Bu dünyanı yaratkan Allah. Bütün kanunlar, vakat, bütün iş Allah'a buysana. Hem Rabbimiz subhanahu ve teala ite şeytan gelip sizni de aşılık bilen korkuta. Bu bala meselesinde. Izdiru meselesinde. Çünkü statistik nigizinde gene Reseyde ofisial bir yılga 1 milyon balanı ızdireler. Izdiru matur sözdür değil mi? Utireler. Mine 1 milyon kişi bir kazan. Yılına bir kazan. Şu an göre Allah Teala nerseydi min de şeytan sizni açlık bilen korkuta, lakin rizıkını min birüşedi Allah birmi. Hem her bala us rizığı bilen kile. Mine şulay digeş kardeşlerimiz hazret. Ты знаешь, hazır küpme ana KFU'ga kirip balanı okuturga küpme akşa kirek. Küpme mektepke barasın, forma, kitap, tigisi bisi küpme akşa kirek. Allah biremi. Allah uzayte eye min rizıkını birüşe. Min bir şey. Allah bir şey. Şuna göre eğer de mene şuşa konsept nişek eyteler ana saklanatırgan usulların kullanı eğer de bu niyetten iken bu diriz bulmagan niyet hem siz anı nitmeğiz. Allah Teala birir, Allah Teala aşatır, Allah Teala her nerseni ite. İkinci yöneliş eğer de mesela ol isen sağlık yağından mesela vakit tez ötken. Яңа гына баланы таптыгыз, хәзер яңа балага уссагыз бик авыр булыр. Ул вакытта әлбәттә дин ягыннан ул рөхсәт ителә. Ләкин үзегезгә зыян китерү ярамый һәм баланы ыздыру гынах, баланы ыздыру бер вакытта гына рөхсәт итә динебез. Әгәр дә әнине сакларгамы, баланы сакларгамы, менә икесеннән берсе үлә дигән вакытта, ул вакытта гына аборт рөхсәт ителә. Башка вакытта рөхсәт ителми һәм үтерү дип санала. Бармы сораулар? Һәм беренче тышлыктагы сорау инде ничек дөрес талашырга? Реклама укырсыз. Hem kimde kitap yok, bana yangadan eğitim 10 noyabr saat 18'de olabilirse Milli Kitapxanada bulur. Hem onda da biz kitaplarını indi bu sizge pablatuguna tarattık. Anda indi şulay taratı bulmaz, anda kitaplarını biz oynatırız. Kitaplarını biz oynatırız. Hem inşallah vizunçiklarga kitap lägir. Hem anda şulay huzur naşriyatı bilen biz sileştik. Olabilirse anda da satuna yıştırırlar, tilegen kişiler satıp alırlar. Anons rәвешендә дә әйтмисез алайса. Talaşırga, nişik dürüst itip talaşırgama. En mühim dürüst itip talaşu şulay bulsun ki şu talaşudan sen как всегда irad прости deyip eyteyin değil mi? Хоть özü haklı bulsa da. Яхшы сораулар бармы? Әйе. Яш айырмасы буенча да сорыйсым килә. Гаилә кыйммәтләренә ничек йогынтыясы икән ул яшь кызларның үзләреннән 20-25 яшькә зуррак кешегә кияүгә чыгу. Монда Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin Ömer'e bizge misal da peygamber Allah Teala biteyte sizning Adem aleyhisselamga senin ballarından peygamberlerini saylarmın hem Allah sizge misal okutuşu ders birüşe bulur hem şunda mine Allah'ın rahmeti bilen Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin birinci hatını ismi nişek? Hadişe. Укыгыз, өйрәнегез. Хәзер бит Мөхәммәдия мәдрәсәсендә дә хезмәт итәм. Алла бирсә безнең теләк бар. Менә ничектер берләшеп аны уйлап чыгарга безнең журналистларыбыз өчен аерым ниндер менә шундый дәресләрне йыштырып, нитеп, Алла бирсә, менә хәзер яңа биналарга күчәбез бит. Шушы яңа биналарда матур заллар бар, шунда нитәрбез. Һәм Алла Тәала әйтә, менә шушы пәйгамбәрләр сезгә өйрәтер. Ягъни пәйгамбәребез ул безгә мисал. Хадиша анабыз Расулыбыз sallallahu aleyhi ve sellem'den 15 yaşka olarak idi. Bu обратный, ama proses. Hazır sizden.
Аннан соң Расулыбызда берничә хатыны була бит. Хадичә анабыз радиаллаху анха вафат булгач, хатыннардан берсе Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллямда Абу Бакр радиаллаху анханың кызы, ничек исеме? Гайша. Әмма безнең татар исемнәре бит бөтенесе. Гайша радиаллаху анха ул Расулыбыздан күпкә менә мин хәзер ялгыш әйтергә мөмкин, кайдыр бер 30 ел тирәседер. Может чуть әзрәктер, алардан яшьрәк иде. Яшьрәк иде. Шуңа күрә ул мисал бар, һәм Расулыбыз менә хадис китапларын алсагыз, иң күп менә шушы тан хатыннар бар иде. Иң күп менә шушы ике хатыны турында әйтелгән, иң күп хадис шәрифләрне, иң күп дәресләрне безгә биргән шушы ике хатын кыз, ягъни плюска да, минуска да Расулыбыз мисал күрсәткән һәм бәхетле тормышны күрсәткән, һәм әлбәттә кешегә карап, әгәр дә кеше тиешле икән, кеше әдәпле, тәртипле икән, ышанычлы икән, чыксыннар. Рәхмәт. Һәм безнең вакытыбыз төгәлләнеп килә. Бер сез менә мөфтияттың чыкты бит инде дугалары солдатларга, хәрбиләргә дип әйтик инде, һәм аларның якыннарына мөмкин булса шул дугаларны искә төшереп укып. Рөхсәт итсәгез, без менә шушы вакытта дуа кылыйк, ярыймы Аллаһка тапшырып укырмын. Кайсы икәнен әйтерсең, сол хәрбиләргә аерым чыкты бит инде. Мин икесен дә укырмын. Икесен дә укырмын Аллаһка тапшырып, аны таны реклама безнең мусульманнар газетасыннан күрерсез, укырсыз, алырсыз. Диния нәзарәте китапчыкны чыгарды. Хузур нашриятның сайтларында, теге ислам тудайларда да алар басылган, ителгән, аны күрә аласыз. إن برنش القرآن وقبض عقل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إله أمين ربنا تقبل منا وتب علينا يا تواب الرحيم يا رب Ya Rabbim şuşu okulgan Kur'an ayetleri bereketinde. Ya Rabbim şuşu vatanımızını saklarga kitken ullarımızga, irlerimizge. Ya Rabbim isen sağ bulup ilerge kaytırga nasip et. Ya Rabbim bütün yollarda, bütün işlerinde onlarını saklap yürüt. Sen saklavuşa, sen yardım etuşa, sen buluşuşa, sen saklamasan bir kim saklay almaz. Ya Rabbim İrimni, Ya Rabbim balamni, Ya Rabbim saqlab yırt. Ya Rabbim senden sarıyız hem sen her bir dualarga cevap beruvchi. Ya Rabbim şuşanda, Qozonimizda, Tataristanimizda, Rossiyamizda qolgan oilalarga, şuşu qolgan oilalarni ochliqdan, zahmatdan, dushmanlardan saqla, yuraklarına tinchlik ber. Hem Ya Rabbim şuşu oilalardan kitken soğuşçılarga isen sağ bulup qaytırga nasip deyip dua her bir namazdansın dua kılırga nasip et ya Rabbim. Rabbena fir lana ve li valideyye ve lil mu'minina yevme yakumul hisab. Rabbena atina fid dunya hasene ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar bi rahmetike ya erhamur rahimin. Allahu ekber. Min anı Tatarçasını okudım. Siz anda Garipçasını da göre alasız. Allah Teala kabul kılsın. Jigitlerimiz isen sağ bulup qaytsınlar. Şunu bilen şu facia bitsin ya Rabbim. Allah Teala bütün jirlikka tinchlikni taratsın. Rahmet. Tegallimiz. Rahmet sizga. Раздаткада анда бар телефоннар, бу безнең җаваплы Люзия, нинди сораулар калган булса, электронный нәрсәдер җибәрергә кирәк булса, WhatsApp, Telegram, ул номерда бөтенесе бар. Языгыз нәрсә кирәк, бөтенесен җибәрерләр. Нинди ссылкалар, бәлки шул ук китапны вагаз формат